Галимжан Гилманов. Табылдык хатлар. Беренче бүлек. Тормышның караламасы юк диләр. Шулай килеп чыкты инде. Таһир бомж. Иң гадәти бомж. Илсез, йортсыз, эшсез, паспортсыз, хыялсыз бер дөнья бәндәсе. Гаиләсе дә, туганнары да, дуслары да юганың. Хәтта исеме дә юк. Таһир элеккеге беренче тормышыннан калган исем. Әйе шул, аның 2 гомере бар. Бомж булганчыга кадәрге гомере һәм менә бүгенгесе эт типкесендәге тормышы. Беренче тормышында Таһирның да әнкәсе, туганнары, сөйгәне, дуслары булган. Исеме булган. Әйбәтме, начармы, язмышы, өмет, хыяллары булган. Бомжлар шундый ук кешеләр. Тик аларны вакыт ташлап киткән. Вакыт белән бергә якыннары ташлаган, дуслары, сөйгәннәре баш тарткан. Һәр язмыш бәхетле булып туа. Ә нәрсә соң ул бәхет? Бәхет һәр вакыт өмет булып яши. Бомжлар өметсез кешеләр. Бәхетсез, язмышсыз кешеләр. Таһирның да өмете калмаган. Ул өметсез, хыялсыз гына түгел, вакытсыз, замансыз, киләчәксез бер бәндәви зат. Хәзерге тормышында аны почта дип йөртәләр. Ни өченме? Чөнки ул хатлар җыя. Менә шундый сәер гадәте бар Таһирның. Аның кирләнүдән ялтырап торган, майга каткан капчыгында һәр вакыт хатлар булыр. Каянмы? Тарихы озын аның. Бомжлар гадәттә гаиләләр яисә бригадалар булып яшиләр. Бүтән гаиләләргә, төркемнәргә каршы тора алу өчен берләшәләр, туганлашалар алар. Таһирлар Алтау, барысы да татарлар. Сүз дә юк, төрле чакта төрлечә була. Кемдер биразга юкка чыгып тора, яисә төрмәгә, милициягә эләгеп ала, ләкин барыбер дә шушы 6 кеше бер тирәдәрәк яшиләр. Бу михнәтле тормышта бер-берсенә таяныш булырга тырышалар. Таһирларның үз районнары, үз урамнары, йортлары, подваллары бар. Хәзер Казанда иске йортларны күпләп сүтәләр. Хуҗалары чыгып киткәч тә кайбер йортлар айлар, еллар буе буш тора. Бушаган өйләрне беренче кичтә үк бомжлар бүлеп, яисә сатып ала. Таһир почтада кирпеч, салы, чүлмәк, люмин, бөке дигән үз эшләре белән бергә Кабан буендагы бер йортта яшәп булаша. Башкалар кебек үк ул көне буе урамда йөри, вакытлыча эш эзли. Шешә җыеп сата, шулай ризык юнәтә, аракы эчә. Җайсызрак яткан әйбер булса, урлый, шулай гомеренең ышанычка ялгап барырга тырыша. Иң өлкәне Салы, Украин татары, Донбасс якларыннан. Ниндидер гөнаһы булган, төрмәгә утырмас өчен качып килгән. Ни өчен Салымы? Ул Салы ярата. Салысыз бер тәгам ризыкта капмый. Ашында да, боткасында да Салы булыр. Үзе дин тота, күп дугалар белә, ураза айларында гаиттә мәчеткә бара, әмма Салысыз аш ашамый. Менә шундый мөселман ул. Эше булса, адәм баласы тамырлы булырга тиеш. Адәм баласының тамыры иман дип сөйләнергә ярата. Нинди мөселман инде син? Дип көлә башласалар, җавабы әзер. Кешегә дөрестлек, иман, иң элек үзе өчен кирәк. Мин сезнең өчен яшәмим, бәйләнмәгез, дип кенә җибәрә. Дөрес әйтә. Шуңа шым булалар. Нинди генә булмасын, дөрес кеше ул. Бу очракта иманлы дип әйтергә яраса, иманлы, ялгансыз кеше. Шуңа күрә дә гаиләнең кассасы аның кулында. Гадәттә ул өйдә кала, чөнки пешеренергә бик оста. Аның хакында балык кылчыгыннан да аш пешереп куя дип сөйлиләр. Ризык табу, базар кайгысы, сату алу мәшәкатьләре дә аның өстендә. Кирпеч исеменнән үк күренгәнчә сүтелә торган йортлардан кирпеч кыра. Шуларны сатып көн итә. Авыр хылыклы, мыштым кеше. Күп сөйләшми, мары ягыннан. Йөзендә үк марилык бар. Кечкенә пышык борыны, төпкә баткан зәңгәр су төртке күзләре, җирән шәше, ызнакум дип сөйләшүе шул яклардан.
Ләкин шып-шын татар. Татарлыгы йөзенә чыккан. Усал, кырыс йөз, туры, үтергеш караш һәм бер туктаусыз шик-шөбһә каккалап торган күңел ярлары. Шулай да кирпеш беткән кеше түгел. Кешеләрдән нидер калган анда. Ялгызы гына утырганда үзәкне үзә торган моңлы җырлар җырлый ул. Елатырлык итеп җырлый. Әмма үзе кирфек тә какмый. Кемдер нәрсәдер бик нык күңелен катырган аның. Шулайдыр. Шүлмәк табылды хәзинәләр белән эш итә. Ул үз гомерендә 2 мәртәбә яшереп куелган байлык тапкан. Икесе дә шүлмәктә булган. Исеме дә шуннан калган. Аяныч хәл. Байлык тапса да байып китә алмаган. Шулай да Таһирлар арасында иң бае ул. Чөнки иң күп акча аңа керә. Хәтта сирәк-мирәк кенә булса да, алтыны да, көмеше дә, затлы ташлары да кергәли. Гел шулай, бушаган йортка иң беренче итеп шүлмәкне җибәрәләр. Ул һәр шүрлекне, һәр ярыкны җентекләп карап, тикшереп чыга. Әллә нәрсәләр табып бетерә. Кыйммәтле металлга, бизәнү әйберләренә аның борыны сизгер. Үзе кергән һәр йорттан нәрсә дә булса тапмый калганы юк әле. Шүлмәк мишәр егете. Мишәрлек аның бөтен кыяфәтенә, хылкына чыккан. 35 яшьләр булыр, ләкин үз яшенә караганда күпкә карт күренә. Ул инде колониядә дә, төрмәдә дә булып өлгергән. Ни хикмәт, кешелеген, намусын югалтмаган. Бу нәрсәдән гыйбарәтме? Үзеннән көчсезгә тими ул. Карак, бур, ялганчы, әмма хәйләкәр һәм явыз түгел, сатлык жан түгел, куркак түгел. Көлке капшыгы. Шул шаянлыгы, уенчанлыгы белән Таһирларны шарасызлыктан, күңел төшенкелегеннән, хәтта бәхетсезлекләрдән аралап тора кебек бу мишәр баласы. Иң яраткан темасы хатын-кыз. Ләкин алар хакында начар сөйләми. Аның ише балса сөйли торган сүзен һәр кем яттан белә. Ир кешене иң элек хатын-кызның тәне исертә, аннары жаны әсир итә. Икенчесе булмаса, ират хатын-кыздан тиз китә, ди ул. Таһир һаман килеп уйлый. Бу сүзләрне әйтә алган кеше начар булмаска тиеш, ди. Көч тәннән түгел, жаннан дигән сүз бит бу. Нинди дөрес сүз. Люминның үз тарихы. Анысы башкорт татары. Башкортстанда бит татар башкортка караганда күбрәк, ләкин телләр укмашы беткән. Люмин дә бармаем, килмәем дип сөйләшә, җырларга, биергә ярата. Ризык табасы булмаса, сүзләре аңлашылып бетми торган озын, моңлы җырлар җырлап көннәр буе тик утырыр иде мөгаен. Һәр моңлы кеше кебек күп елый. Уңган, булган, күп эшли, әмма күп эшә дә. Эшсә бигрәк тә җибеп төшә. Люмин төсле металл җыю белән шөгыльләнә. Алюминийны люмин дип йөртә. Кушаматы да шуннан калган. Бу башкорт татарының да бер сүзе бар. Эше булса, шуны әйтми калмый. Хыянәтне, ялганны кичерү ди ул. Гомер кичерүгә караганда да авыр. Күрәсең, ул кайчандыр хыянәт газабына дучар булып, авыр гына хәлләр кичергәндер. Бу хакта бер кем дә сорашмый. Бомж ул үткәне, киләчәге булмаган кеше. Алар арасында урынлы урынсызга сорашу, төпшенү гадәте юк. Нигә сорашырга? Күрергә теләгән кеше күрә, күрергә теләгән кеше генә күрә. Бөке кушаматлы татарның да үз исеме, үткәне булгандыр. Таһирлар гаиләсендәге бу татар иң олы сер. Аның кем икәнен, каян килгәнен бер кем дә белми. Ул Бөке. Шуның белән вәссәлам. Бөке димәк шешәләр җыя. Шешә җыючылар бомжлар телендә шулай аталып йөртеләләр. Кара кушкыл йөзле, шем кара чәчле, шем кара күзле, кара мыеклы бу шибәр кеше ничекләр генә тормышның төбенә тәгәрәгәндер. Ходай Тәгалә үзе генә белә булса кирәк. Гаилә кешеләре аны бик хөрмәт итәләр, хәтта бераз шүрлиләр дә. 50-55 яшьләр тирәсендәге бу кешедән чынлап та зыялылык, әдәплелек аңкып, хәтта бәреп тора. Ул күп сөйләшми, дөресрәге бөтенләй дә сөйләшми. Кеше сөйләшкәндә сүз уңайыннан кайбер акыллы сүзләр генә ияртеп җибәрә. Бомжлар үзләренең яшәү рәвешләре, дөньяга карашлары белән философлар. Шунсыз бу каргышлы дөньяда исән калу мөмкин дә түгелдер. Әмма Бөке философның да философы. Ах, ничек туры килми аңа бу кушамат. Бөке философ. Нишлисең бит, кушаматны сайлап алмыйлар. Менә шул Бөкедән чыга да инде хикмәтле сүзләр.
Bir вакыт кич җыелып алгач, байлык хакында сүз чыкты. Һәркем үзенчә сукалый, һәркем үзенчә хаклы. Bir читтә дәшми-нитми утырган бүке үз алдына сөйләгән кебек кенә әйтеп куйды. Җыйган байлыгыгызга йөрәгегезне якын җибәрмәгез. Шунда сүз дә бетте. Уйланырга урын бар иде инде монда. Бик бар иде. Берсендә шүлмәк үз тормышының нинди ирекле, хөр булуы хакында шапырына башлады. Әлбәттә, ул тиле түгел, беркем дә тиле түгел. Сүз юктан сүз булсын дип сөйли бу. Ләкин бүке өчен сүзнең уйнышыны юк. Аның өчен сүз генә бар. Бу юлы да шүлмәкнең авызын тиз япты ул. Ирек кылы булу шулай ук кыллык түгелме? Уйла әле. Ирек ул Аллаһы Тәгаләгә буйсыну, диде дә урамга чыгып китте. Шүлмәккә генә түгел, башкаларның башына да уй төште. Йөрәкләргә җәрәхәт булып төшәрлек уй иде ул. Ләкин бу уй ничек кергән булса, шулай чыгып та китте. Чөнки йөрәкләрдә яңа җәрәхәт яра өчен урын калмаган иде. Таһир бөтенләй башка дөнья кешесе. Ул кәгазь әйберләр, китаплар, журналлар, газеталар җыя. Үз карамагындагы урамнарны тикшергәндә, шүп савытларын актарганда, бигрәк тә ташландык йортлар сүткәндә, бөтен язма, басма әйберләрне күз уңыннан кичереп бара. Кирәкмәгәннәрен стимулга тапшыра, сирәгрәк китапларны букинист кибетенә сатарга куя, китап күпләп җыелган вакытларда колхоз базарына чыгып та утыргалый. Эш булмаганда яисә урамга чыгарга иренгәндә, Таһир рәсем төшерергә керешә. Ташландык кәгазьләр арасыннан берәр буш бит чыкса, аның өчен уллы бәйрәм инде. Ул шунда ук кесәсеннән каләм-карандаш алып, берәр нәрсә сызгалый башлый. Юк, онытылмаган әле аның укыганнары. Ходай Тәгалә тарафыннан бирелгән сәләте дә үз урынында. Күбрәк үзе кебек урам сукбайларының сурәтләрен төшерә Таһир. Казан урамнарында, подвалларда, шардакларда көн күрүче бу мәхлук җаннарның кәгазьгә төшерелгән йөз битләре кемгә кирәк соң? Таһир моны үзе дә әйтә алмый. Тормышның төбендә яшәгән бәхетсез бәндәләрне шушы рәвешле булса да тарихта калдырырга телиме? Әллә бу сукбайлардан үз шәхесенең өстенлеген күрсәтергә, расларга тырышамы? Буларның икесе дә бардыр. Әмма өченче бер сәбәп тә бар. Бомжлар арасында искиткеч кызык типажлар очрый. Йөзе җимерек, авыз читендә бердән-бер теше тырпайып торган, йөзен аркылга буйга җыерчык баскан сукбайның бәхетле елмаюы ни тора? Бәхет кышы тотканмы ни? Бәлки аның бүген тамагы туйгандыр. Бәлки ул бер йотым аракылык акча тапкандыр. Бәлки бу Худа бәндәсе якты көн туганга, кояш чыкканга, көн җылынганга, кышлар сайраганга сөйнәдер. Бәлки ул бу мизгелдә үз якыннары, балалары, дуслары хакында яхшы хәбәр ишеткәндер. Яисә менә бу теләнче малай сүрәте, аны да Таһир ташландык йорттагы кылка бүлмәсенең түр стенасына теге сукбай карт сүрәте янәшәсенә беркетеп куйды. Учларын алга сузып, ялварулы чырай белән хәер сорашып торучы бу татар малае ни хакта уйлый икән? Бу рәсемгә карагач, Таһирның күңеленә бик сәер уйлар килгәли. Татар халкы да шушы малай хәлендә түгелме соң дип уйлый ул. Дөнья тормыш арбасыннан төшеп калса да, ул сизенә. Нәрсәдер бара бу хәяттә, ниндидер буталчык вазгыять заманы бу. Ул шешә җыеп йөргәндә ирек мәйданында ирек даулап йөрүче халыкка карап шак катып торган иде бер вакыт. Кешегә кушылып үзе дә азатлык дип берничә мәртәбә кычкырды әле. Таһирның кәгазьгә иң күп төшергән кешесе Салы. Кызык тип. Йөзенә карап кына аның бәхетле яисә бәхетсез булуын белеп булмый. Хисләрен, тойгыларын бик тирән яшерә ул. Әмма күзләрен, карашларын һич яшерә алмый. Шуның белән кызык та аның йөз кыяфәте. Гаиләдәгеләрнең барысында иренмичә акка төшереп бара Таһир. Төшергәч, һәр сүрәтне кадерләп салып куя. Артыграк эчеп исереп йөргәндә генә юмартланып китеп, ясаганнарын шәшеп туздырып бетерә. Бу вакытта бер генә сүрәтне кадерләп саклый. Кайчандыр элеккеге тормышында төшергән хатын-кыз сүрәте ул. Таһирның иң яраткан шөгыле хатлар уку. Берәр газета яисә китап арасыннан яки ашъяулык астыннан матша яргыннан хат кисәге килеп чыкса, ул нишләргә дә белми, үзе хат алган кебек кылана. Әллә нинди хыялый хисләр өермәсендә яши башлый. Иң элек хатның иясен күз алдына китерә,
Аннары хат алган кешенең йөз бит шалымнарын, күз карашын, холкын, күңел хасиятләрен күз алларга керешә. Ахырдан алар арасындагы мөнәсәбәтләрне, хис туйгыларны, язмышларны уйлап чыгара. Шуннан соң гына хатны ачып укый башлый. Моннан 5, 10, 30, хәтта 50-60 ел элек язылган хатларны укудан да ләззәтлерәк минутлар бар микән? Таһир почтаның хәзерге тормышында иң гүзәл мәл шушы вакыт. Ул инде күптән кеше хатлары, кеше хисләре һәм кеше язмышлары белән яши. Борчыла, сагышлана, яисә сөенә, шатлана. Бу хатларны ул кадерләп, бөртекләп җыеп бара. Күз карасы, бәгыр кисәге кебек саклый, барлап тора. Ул хәтта үзе дә хыялы белән генә булса да, шушы чит ят язмышларга кирип, кушылып яшәргә, шул хыялы яшәүдән тәм һәм ям табарга, мәгънә алырга күнегеп китте. Шушы хатлар коткарып калды да бугай аны. Дөньядан ваз кичеп, тормыштан йөз чиереп, бомшлар, бичлар типкесендә йөргән беренче елларында үләсе килгән чаклары күп булды аның. Кыйналып, канга батып, өшеп туңып яткан вакытларында күңеленнән генә хат яза иде ул. Кемгәме? Бер кемгә дә түгел. Тормышка, дөньяга, дөнья иясенә. Юк, Ходай Тәгаләгә түгел. Ул үзенең аның каршында гөнаһлы булуын белә. Әле бит тормыш иясе, дөнья иясе бар. Булмаса, булырга тиеш. Нәрсә карый ул? Ниләр эшли ул үзенә тапшырылган адәм балалары белән? Мондый хатлар аның бөтен булган-булмаган жан җылысын, соңгы күңел хисләрен суырып чыгара иде. Бер вакыт Таһир бу күңел ожаганнарыннан баш тартты. Бүтән кешеләрнең хатларын укырга күнегеп китте. Бу хат ияләренең язмышлары аныкына караганда күпкә җиңелрәк, аңлаешлырак иде. Үзенең хәтер капчыгын томалап куеп, башын күтәреп, калкытып, дөнья гаме белән яши башлады. Һәр кемнән бер хәтер кала. Хәтер хөкеме иң хәтер хөкем. Таһир буларны белә. Исән-сау булса, кайчанда булса бер килеп тотачак ул аны. Кеше күңеле артына, кеше хисләре эченә, хәтта кеше язмышына качып кына котылып кала алмаячак. Шулай да булай тынычрак, җиңелрәк. Тормышны алдабрак, дөресрәге аңа алданыбрак күпмедер яшәп була әле. Ә хатларның ниндиләре генә юк, язмышларының ниндие генә юк. Таһир гел шуны искә ала. Аның күңелен сабырлыкка, түземлеккә күндерсәләр дә, хатлар арасында бәхетлеләре бик сирәк. Сагышлы, борчулы хатлар күбрәк. Юк, өметсез диясе килми. Кешеләр бер-берсенә ышанырга тиеш. Ышануда өмет нуры яши. Өмет барыбер кала ул. Кеше шундый инде. Иң авыр вакытында да йөрәгенә бер бөртек өмет шаткысы төреп калдыра. Шуның белән яши. Кайчакта бу шаткыдан әллә нинди матур һәм мәгънәле яшәү ушаклары кабынып китә. Бер хатны Таһир мәңге онытмаячак. Аның иясе сөйгәненә йөрәк каны белән шундый сүзләр язган. Кадерлем, бәгырем дигән ул. Мин бик бәхетле кеше. Шуны аңладым. Бер мәртәбә бәхетле булсаң, син һәр вакыт бәхетле икән. Ә мин бәхетле булдым. Бер мизгелгә генә булса да бәхетле булып калдым. Рәхмәт сиңа, жан кисәгем. Икенче бер хатта да яшәү гыйбрәте абашык ярылып ята. Монда борчу, сагыш та, өмет, ышаныч та бер үк хискә төреп бирелгән. Сөеклем минем, ничек сагынганымны белсәң иде. Их, аерылышу өчен 1000 сәбәп табу да кыен түгел. Очрашу өчен бер сәбәп табу да кыен икән. Кичер мине, бәгърем. Тагын бер хатны гел хәтерендә йөртә Таһир. Ярату, кичерү түгел әле. Әйе, акыллым, мин сине яратам. Хәтта мин синсез яшәүне күз алдына да китерә алмыйм. Әмма мин сине кичерә дә алмыйм. Беләсеңме, җиңел килгән мәхәббәт кенә хыянәтне кичерә ала. Ә минем мәхәббәтем авыр килде. Күңел гарасатларын җиңеп, йөрәк ярсуларында җәрәхәтләнеп, сагыш дарьяларын кичеп килде. Шуңа да кичерә алмыйм. Сорама да, үгетләмә дә. Ә бу хатта Таһир үз мәхәббәтен таныды. И җаным, син үзеңнең үпкә битәрләрең, битарафлыгың белән минем олы, саф мәхәббәтемне өркеттең, куркыттың.
Хәзер син үз ярларыңа кайттың. Мин дә тынычландым. Курку үтте. Тик менә нәрсә? Мәхәббәттә курку үтә, ләкин үзе белән мәхәббәтнең матурлыгын да алып китә икән. Ашуланма, яме? Мин сине элеккечә матур итеп ярата алмаячакмын. Ана хатлары, бала хатлары, аларны бер сүз белән балачак хатлар дип әйтергә мөмкиндер. Кеше гомере кош булса, балачак аның канатлары. Ана хаты. Улым, бала чагың сәлам әйтә. Бала хаты. Әнкәй, сагындым мин аны, бала чагымны. Һаман да шулай инеш буенда бәпкә саклап йөрим ул. Ана хаты. Ул инде үсте улым. Хәзер ат сакларга йөри. Кызлар белән кичке уенга чыга. Бала хаты. Минем кебек атлар яратам ул. Ана хаты. Бәй, син үзең бит инде ул, улым. Бала хаты. Шулай бит әле. Үзем булсам да барыбер сагындым мин аны, әнкәй. Тагын менә мондый хатлар. Балам, сагындым, кайт, дип яза ана кеше. Әнкәй, акча сал әле, дип җавап бирә бала кеше. Балам, син кайда? Кайтмасаң кайтма, бер бөртек сүз язып кына җибәр, ди ана кеше. Әнкәй, мин күптән кайттым инде, килергә вакытым гына юк, ди бала кеше. Мондый хатлар Таһирга ошамый. Андыйларны ул айрым җыя, ярый әле күп түгел алар. Димәк, борчулы, кайгылы, бәхетсез аналар да күп түгел. Кайчакта хатлар төргәкләп, янчыклап, хәтта капшыклап та табылалар. Бер яки беренчә хатта гына кеше язмышын тоеп, аңлап бетерү кыен. Ә менә берничә хатта кешенең бөтен тормышы, яшәү бәхете яисә яшәү драмасы ачыла да китә. Мин шундый кыен хәлдә калдым, ди бер хат иясе. Акылым белән күңелем бәхәсләшә. Берсе сиңа дәшә, икенчесе тыя. Нишләргә дә белмим. Минемчә, шын мәхәббәттә йөрәк акыллы булырга, акыл хисләнә белергә тиеш. Син аларны айырма. Алар бергә яшәсен, бергә яратсын, ди җавап хаты. Булмый, бер минутта йөрәк яратам дип тибә, икенче караганда яратмыйм ди. Ялгышасың, акыллым. Йөрәк яратмыйм дигән сүзне белми, ул яратам, сөям дигән сүзләрне генә белә. Яратмыйм дигән сүзне акыл әйтә. Һәр кешенең үз сәгате бар. Шул сәгате суккан вакытны туры китерә алса гына кешегә бәхет капусы ачыла. Димәк, минем сәгатем сукмаган әле. Син суккан сәгатеңне көтеп утырган арада, мин үз тиңемне таптым инде. Аның сәгате юк, аның улы һәм матур йөрәге генә бар. Күңелгә иң тигәне ачылмаган хатлар. Андый хатлар да очраштыра. Элегрәк Таһир аларны шундук ачып укый иде. Шулай кабаланып хат ияләренең язмышларын хәл итәргә кирәк булса, аларны яхшы якка үзгәртергә телим ул. Язмышның барышын, гомернең вакытын куып җитеп булмый анысы. Ничек кенә нинди сәбәпләр аркасында гына ачылмыйча, укылмыйча калды икән бу хатлар? Бит алар арасында да кешенең язмышын хәл итә торганнары, яшәү мәгънәсен, бәхетен, бәхетсезлеген билгели торганнары бар. Кайберләрен Таһир яттан белә. Аларны һаман күңеленнән кичереп яши. Балам, газизем Гарифулла, мин бу җомгада Ходай каршына барырга җыенам. 10 ел кайтканың юк. Анаңны соңгы юлга озатып җибәрергә булса да кайт. Күреп каласым, күз карашларыңның нурын, кулларыңның җылысын үзем белән дә алыр идем. Анда да сагынылыр бит. Кайт, Гарифулла балам, ялварып сорыйм, кайт. Хат ачылмаган, укылмаган. Ана белән бала күрешә алмаганнар. Нәрсә булган? Нигә? Язмыш шаярумы, әллә бала кешенең гадәти битарафлыгымы? Таһирның йөрәге шушы сорауга җавап эзләп бер генә әрнемәде. Ул шул ук вакытта үз анасы хакында уйлады. Аның анасы да улын күрмичә китеп барды. Таһир ул вакытта шабашниклар бригадасы белән хәер истәп йөри иде. Ул вакытта аның айныган чагы сирәк булды шул. Анасының үлүен дә ярты елдан соң гына Казан урамында очраган бер авылдашыннан ишетеп белде. Хәбәренә генә булса да кайтып килергә уйлаган иде, кайта алмады. Туган җире кабул итәргә теләмәде үзенең мәнсез баласын. Халкың, илең сине яратмый икән, димәк, синең гөнаһың бар дигәннәре дөрес ул, бик дөрес. Таһирны да кабул итмәде туган ягы. Чөнки туган җир белә ул,
Балалыгын югалткан кеше кешелеген дә югалта. Хәзерме? Хәзер үзенең кайтасы килми инде. Ул вакытта аны бик каты кыйнадылар. Булган әйберләре дә, документлары да шунда юкка чыкты. 2 ай буе җир астындагы җылылык трассасында сынган кабыргаларын, имгәнгән күкрәк сөякләрен, яңакларын, кара янган йөзен ян башларында давалап ятты. Нинди дава инде ул? Үз ишләре калдырып киткән аракы белән юып куя да, калганын эчеп, дивана кебек инке-минке килеп тик ята. Сал эзләп тапмаса, шул караңгы җир астында мәңгелеккә калыр иде мөгаен. Шул Украин татары аякка бастырды аны. Ләкин йөзендәге тирән җәрәхәт җөйләре, кыйшайыбрак калган ияге һаман әле шул чордагы күңелсез хәлләрне искә төшереп тора. Тагын бер ачылмаган хат Таһирның күңеленә тирән уелып калды. Монда да язмыш, бала язмышы. Искәндәр бәгърем, диелгән иде бу хатта. Ник кайтмыйсың? Белмисең мәллә, безнең балабыз булачак. Шушы көннәрдә якты дөньяга киләчәк. Больницасын белешеп куйдым инде, тик синсез үстерәсем килми ул баланы. Кайтмасаң, тапкан җиремдә калдырып чыгам. Кайт, Искәндәр, кайт. Бала тапканда үләрмен кебек. Кайт. Зинһар, кайт. Көтеп, синең Галияң. Бу хатны укыгач Таһирның күңелендәге туган беренче уй Гадел Кутуйның тапшырылмаган хатлар әсәре хакында булды. Булары инде безнең заман Искәндәрләре дип уйлап та куйган иде ул вакытта. Ә үзе соң, үзе кайсы ягы белән яхшыраксың бу хаттагы Искәндәрдән? Ул Зөһрәсе белән ирле хатынлы булып, тигез, бәхетле тормыш кырып яшәргә тиеш иде бит. Балалары булыр иде. Эх. Ачылмаган хатлар Таһирга айруча күп бурчу китерделәр. Шуңа күрә дә ул андый хатларны ачмас, укымас булды. Айрым бер төргәккә җыя башлады. Төргәк дип бөтенесе 3-4 хат җыелгандыр. 3-4 бәхет яки 3-4 бәхетсезлек. Бәхете бар микән соң? Әллә гел бәхетсезлек кенәме? Нигәдер ачылмаган бит алар, ачылмаган. Аларны укымаганнар. Укырга бирмәгәннәрме, адреслары ялгышканмы, әллә язмышлары ялгышканмы? Таһирның үз язмышы да кайчандыр шушы серле дә, зарлы да хатларга бәйләнгән иде. Зөһрәсе белән дә хат ашагына серләште. Ниндидер бер күтәренкелек, дәрт белән ишендәгесен бөртегенә кадәр түгеп бетереп, әмма хисләнеп, әсәрләнеп яза иде ул хатларын. Аның илаһи дугалары да, яшәү тәгълиматы да, сихри ырымнары да шушы хатлар булды ахры. Иң соңгы хатын ул 7 ел элек язды. Зөһрәгә атап язган шушы хаттан соң гамле тормыш белән араны үзде. Хәзергә гамсез, ямсыз һәм мәнсез дөньяга күчте. Икенче бүлек. Язмыш гел сөюдән тора. Калганы ялгыш диләрме әле? Әйе, һәр язмыш бәхетле булып туа. Бәхетсезлек яшәү белән килә. Шундый матур танышканнар иде алар. Казанның Шәрык ресторанында булды бу очрашу. Түбәнкамада бизәүче рәссам эшенә укып чыгып, Казанга эш эзләргә килгән чагы иде Таһирның. Танышлары аша беренче эш белеште, икенче көнне иртән килергә кушып җибәрделәр. Кичне ничек үткәрергә? Әлбәттә, бер матур кичлек кенә акчасы бар аның. Иң элек авылда бергә укыган Наилне эзләп тапты. Берничә көн аңарда кунып чыгарга булды. Шул уңайдан бергәләп Шәрык ресторанында күңел ачып утырырга уйладылар. Күңел белән бергә берничә шешә шәраб ачылды. Сыра соратып алдылар, әллә ни исермәделәр. Күңелле генә сөйләшеп утырдылар да утырдылар. Бер вакыт ишектән шаулаша ике егет, ике кыз килеп керделәр. Көлешә-көлешә түрдәге буш өстәл артына барып утырдылар. Яннан узганда кызларның берсе ак чәчле, икенчесе кара чәчле булуын гына шәйләп калды Таһир. Егетләр официантны чакырдылар, заказ бирделәр. Тагын көлешергә тотындылар. Таһир һич кенә дә аңламады. Нигә күңелен шул яктан ала алмыйсың әле ул? Кулагы белән Наилне тыңлый, ә күзләре белән бая килеп кергән яшьләрне күзли. Серендә белә кебек. Бик матур мөлаем тавыш баранда. Таныш тавыш. Нинди кызсың ул? Кем? Каян? Кайда очраштылар икән? Ниндидер мөлаем тавыш.
көлүләре. Әгәр фәрештәләрнең тавышы бар дисәләр, шушындый буладыр ул тавыш. Таһирның жаны тынгысызланды. Ул инде Наилне бөтенләй тыңламый. Наил дә моны күрә. Серле елмаеп, Таһирны күзәтә. Бар, биюгә чакыр. Нәрсә? Кемне? Кем дигән кешене? Баядан бирле шул кыздан күздә, колакта алмыйча утырасың бит. Анысы шулай. Ничектер жанга төште ул тавыш. Әллә күргән бар инде? Бәлки, ул синең Зөһрәңдер. Нинди Зөһрә? Мине Таһир дигәч тә, Зөһрәләр алга чыгып көтеп торалар ди. Әнә аның үз Таһиры бар. Каян беләсең аны? Булар иң гадәти студентлар, икәүдән икәү булсалар парлап киреп утырырлар иде. Психологияны белмисең син, парень. Әйе шул, дүртәүләп йөрмәсләр иде. Шулай булгач, бар, чакыр. Туктале, иңелек ныклап кара, ниндирәк ул? Шибәрме? Кайсысы? Кайсысы ди, тиле. Миңа ашаганы, матур тавышлысы. Зөһрә дигәне. Нәрсә? Зөһрә дип йөри әйттем бит мин. Булай гына үзең Таһир булганга гына. Әллә шанып утырасың инде? Кара инде, ниндирәк ул? Әллә, миңа икесе дә бер. Тыңла башта. Берсенең тавышы бигрәк тә матур. Көлгәндә шилтерәп китә, кыңгырау кебек. Юк, шишмә кебек. Хыялый син, Таһир. Сиңа шагыйрь булырга кирәк, белдеңме? Наил, давай серьезно. Хәзер. Ага, әнә ул. Кара чәчлесе, кара кашлысы, кара күзлесе шулай көлә икән. Шибәр бу, малай. Моңа якын барсаң, бетәсең син, парень. Бәхет ягы ничек, бәхет ягы? Хатын кыздан бәхетле булган кеше үзе үк бәхетсез инде. Аның гомере тынгысызлыкта үтә. Шуңа күрә сорама. Бер юлы бәхетле дә, бәхетсез дә булып буламы тиле? Димәк була. Таһир тәвәккәлләде. Аның күңелен аңлагандай, яңа бию көе куйдылар. Салмак, моңлы музыка, дәртле борылмалары белән жаннарны җилкендереп, бөтен зал эченә таралды. Бу көй шаукымы шулай көчле идеме? Зөһрә утырган өстәл ягыннан да шаярып көлү тавышлары ишетелми башлады. Зөһрә дә моңлы кыздыр шул. Шын татар баласыдыр. Шуңа да бу моңлы шәрык көйен ишетеп, әллә нинди сихри уйларга талгандыр. Бәлки әле алдагы гомер юлында зарыгып көтеп торучы мәхәббәтен дә тойгандыр. Шуны тыйып, йөрәге ярсыгандыр. Ул бит Зөһрә, Зөһрәнең Таһиры булырга тиеш. Булмаса, ул үз Таһирын эзләп табарга тиеш. Таһир үзенең Зөһрәсен эзләгән кебек. Таһир кискен генә торды да, кулындагы аш яулыгын урындыкка томырып, җәһәт адымнар белән түргә табан китте. Менә ул өстәл, менә алар. Менә ул кызый, Зөһрә. Тукта тиле, нинди Зөһрә булсын ул? Бер нинди дә Зөһрә түгел. Хәзер белә ул аның исемен. Исемдәме хикмәт? Нишләп исемдә булмасын? Исемдә шул. Әбисе әйтә иде, исем буенча жанны таныйлар диде. Сезне биюгә чакырырга рөхсәт итегез. Аппак чәчле кыз белән серләшеп утыручы Зөһрә Таһирга борылып та карамады. Аны иңелек сары чәч күрде. Аннары каршыларында утырган ике егет сәерсенеп бер-берсенә карашып куйдылар. Кем бу янәсе? Сары чәч Зөһрәнең беләгеннән тотып Таһир ягына ымлап күрсәтте. Бу аның әнә сиңа килгәннәр диюе иде бугай. Менә ул Зөһрә. Кара чәчле, кара шомырт күзле кыз борылып карауга ук Таһир аңлап алды. Шул Зөһрә. Күңелендәге ташы эреп, жанына җиңеллек инде. Аннары канат яралды. Жаны шул канатларын җилпеп, дөньяны иңләп буйлап ышып-ышынып йөри башлады. Жан бит ул үзе генә булганда жан дип атала. Ә канатлы жан, мәхәббәт, сөю дип йөртелә. Сезне биюгә чакырырга мөмкинме? Мөмкин түгел, таймыннан. Моны кызмачарак чырайлы егет әйтте. Мөмкин, нишләп мөмкин булмасын? Ә син, Хәлил, тик кенә утыр. Синнән сорамыйлар бит. Барыбер берегездә бии белми. Зөһрә биюгә һәвәс булып чыкты. Таһир үзе дә кимен куймый, шул кадәр бер-берсенә күнегеп киттеләр, әйтерсең, гомер буе шулай бергә биеп йөргәннәр. Биеп кенә йөргәннәр. Таһир һаман да әле Зөһрәне ныклап карый алмый. Моңгаендагы ай чәчләренә шунда ук игътибар итте итүен, ә менә күзләреннән китә алмады. Бер төшеп батты да, чыга алмыйча шул сихри дәрьяда чайкалуында булды. Бигүк чыгасы да килмәде.
Сезнең исемегез ничек? Сезнең? Мин сезнең исемегезне беләм. Әллә нинди җен тартты Таһирның теле шуннан. Каян белсен ул бу кызның исемен? Беренче генә күрү бит. Тиле. Телен тыя алмаган тиле. Теле чынлап та аңа буйсынмый иде инде. Теле аның җанына, күңеленә генә буйсына иде. Сезнең исемегез Зөһрә. Зөһрә шул, каян белдегез? Бит мин сезне күптән беләм. Беләсез? Каян? Әйтегез инде. Хыялымнан ук беләм. Сез бит минем хыялымда күптән бар инде. Сез чынлап та Зөһрәме? Зөһрә? Бу бит ниндидер мөгъҗиза. Чынлап та Зөһрәме? Алдашмыйсызмы? Зөһрә, Зөһрә. Сез мине каян беләсез? Белмим, үзем дә белмим, ей-богу. Шаяртасыздыр әле, беләсездер. Шаяртмыйм. Мин сезне беренче мәртәбә күрәм. Мин дә беренче күрәм. Телисезме, мин дә сезнең исемегезне белергә тырышып карыйм. Мин аны беләм дә инде. Таһир, шулаймы? Таһир. Каян белдең? Зөһрәсе булгач, Таһиры да булырга тиештер бит. Синең Таһирың бармы соң? Сингә күчтекме ни? Әйдә күчәбез. Без бит Таһир белән Зөһрә. Беләсеңме безгә ничә яшь? Юк, белмим. Безгәме? Хәзер әйтәм, безгә 1000 яшь. Менә бит хикмәт нидә? Каян беләм дип уйлаган идем аны. Без бит инде 1000 ел таныш. Син хәтерлисеңме мине? Хәтерлим дә, хәтерләмим дә. Алай булмый ул. Була икән. Була. Миндә дә нәкъ шундый хәл. Туктале. Ник җаваптан качасың? Синең Таһирың бармы дип сорадым бит мин. Зөһрә яңгыратып көлеп җибәрде. Бар. Менә бит ул, каршымда басып тора. Шаярмәле Зөһрә, миңа кадәрге Таһирың хакында сорыйм мин синнән. Бу сиңа бик кирәкме? Кирәк. Үзең әле генә әйттең бит. Безнең очрашу серле мөгъҗиза дидең. Син беләсеңме? Күп сорау мөгъҗизаны үтерә. Алар шулай очраштылар. Аларның очрашуы, танышуы чынлап та илаһи бер мөгъҗиза кебек иде. Исемнәре туры килүен әйт. Икесе дә бер-берсен шундук ошаттылар, яраттылар дип әйтергә дә ярыйдыр. Бер-берсенә гашыйк булдылар. Гашыйкларны вакыт ташлап китә ди. Бу ике яшь йөрәкне дә ташлап китте ул. Бию кие күптән беткән. Зөһрәнең группадаш дуслары да, Наил дә аларны көтеп зарыкканнар. Таһир белән Зөһрәнең бөтенесе дә әле башланып кына килә иде. Алар очрашырга сүз куешып, кул биреп, моңсу гына аерылыштылар. Таһир Зөһрә кулындагы көмеш беләзеккә игътибар итте. Шундый килешеп тора иде ул кызның Зифа беләгенә. Зөһрә үзенең биофакта укуын, биология укытучысы булачагын әйтте. Таһир үз тарихын сөйләде. Кыз нишләгәндер, әмма Таһир кайтып җиткәнче Наилнең колагына тукып кайтты. Наил, әйт инде, ошадымы ул сиңа? Чибәр бит, әйеме? Беләсеңме, бер кемгә дә охшамаган ул. Үзенә башка бер кыз. Үзе шая, үзе тыйнак. Менә әйт әле, шушы ике сыйфат бер юлы бер кешедә яши аламы? Кайтып керсәләр, телеграмма. Туганнан туган абыйсы суккан. Фәүзия апаның бөереннән таш таптылар, операциягә әзерлиләр, тиз кайт дигән. Бәхет һәр вакыт ялындырып килә. Мөхәббәт җиңел генә бирелми шул. Аны күңелеңә алганчы, әллә күпме сынаулардан үткәрә сине Ходай Тәгалә. Җиңел генә килгән мөхәббәт шикләндерә дә, җиңел килгән җиңел китә. Таһир шулай уйлады. Уйламады да, тойды, сизенде. Әнкәсе янына кайтып, аны давалап, терелтеп, ана күңелен юатып килә дә, Зөһрәсен кабат эзләп таба. Аерылу гашыйклар язмышы. Сагыш аларның күңел халәте. Таһир бу аерылуны аңлап кабул итте. Яңа гына туып килгән күңел хисләрен яшь йөрәгенә төреп, ашы таң белән авыру анасы янына кайтып китте. Ләкин Таһир Казанга тиз генә килә алмады. Бер ай гына түгел, ярты елда, бер елда үтте. Түбән Камада эшкә урнашты, әйбәт кенә эшләп китте. Бүтән буш вакытын әнкәсенә багышлады. Аның бердән бер караучысы булып Таһир калган иде шул. Зөһрәне ул бер минутка да хәтереннән чыгармады. Хәтта һаман ныграк яратты, сагынды, юксынды. Кабат очрашуга ымсынып яшәде, өметләнде. Ләкин эзләмәде. Хат та язмады. Нәкъ бер елдан Казанга барып чыккач, Казан дәүләт университетыннан эзләп тапты. Зөһрә дәүләт имтиханыннан чыгып килә иде.
Bir ел элек күргәндәгечә яңгыратып көлеп килә, ышып килә. Таһирны күрүгә шундук җиргә сикереп төште. Йөзендәге бәхет тә шәлпәрәмә килеп, шушы гамле, борчулы җиргә коелды. Таһир биргән роза чәчәген дә теләр-теләмәс кенә алды ул. Аннары матур кирфекләрен киере башкан килеш, син дә исәнмени дигән аптыраулы карашы белән Таһирга төбәлеп катып калды. Бу аптыраулы карашта ниндидер шом, курку бар иде. Таһир кайсыдыр бер мәлдә Зөһрәнең әлеге моңсу карашында нәрсә өчендер үкенү, хәтта кемгәдер бетмәс-төкәнмәс үпкә, битәр шәйләп калды. Ләкин ул үзенең шатлыгын яшермәде, күңелендәгесен йөзендә, күзендә тотты. Дулкынлануын гына яшереп бетерә алмады. Каушавыннан бераз тынсыз, өнсез калып торганнан соң, бер ел буе йөрәгендә йөрткән сөю хисен бер матур сүзгә ияртеп, күңел шитлегеннән ышырып чыгарып җибәрде. Зөһрә, Таһир, исәнме? Исәнме? Менә тагын очраштык. Очраштык. Шәшәгең өчен рәхмәт. Сөйләшәбезме? Нәрсә хакында? Барысы хакында да. Синең хакта, минем хакта, аннары икебез хакында. Нигә? Белмим, әлегә белмим. Мин сине нык аптыраттыммы? Аптыраттың. Бер ел буе кайда йөрдең соң? Очрашабыз дидең дә, юкка чыктың. Шулай килеп чыкты инде. Көттеңме? Анысы мөһим түгел. Әйткәч, сүздә торырга кирәк шул гына. Зөһрә, ашуланма. Әнкәй бик авырды минем. Телеграмма белән чакыртып алдылар. Мин сине бер минутка да истән чыгармадым. Хәзер терелдеме инде? Терелде. Аның башка карар кешесе юк бит. Шуңа күрә Түбән Камада калдым. Эшкә урнаштым. Менә, беренче мәртәбә чыгып киттем. Туры монда килдем. Ә син ничек? Бүген соңгы экзаменны тапшырдым. 5ледер инде. Эш билгедәмени? Бүген минем бик бәхетле көнем иде. Сине күргәнче. Ничек инде? Аңламадым. Аңламассың шул. Шуңа күрә сорама. Син сорама, мин әйтмим. Килештекме? Ә килүең өчен рәхмәт. Күңелем булды, чын. Шул вакыт каяндыр бер шандыр егет килеп чыкты да Зөһрәнең беләгеннән тотып алды. Аннары Таһирга игътибарда итмичә тизеп китте. Зөһрә, 5леме? 5ледер инде, нәрсә булсын? Сиңа рәхәт, эшең бетте. Минем әле башланмаганда. Кайта торасыңмы? Мин бүген соңгарак калам. Егетләр Казанка буена төшеп утырабыз диләр. Берәр тәмле нәрсә пешер, яме? Илдар белән Гөлүсә ияреп кайтачак. Ну, ярый. Тиргәп тор, эт итеп сүк. Берәр дүртле ләкмәсме? Тукта. Ник булай ямансысың әле син? Берәр җирең авыртмыйдыр бит? Бар, кайт, йокла. Бу кадәр укуыңа. Ну, пока. Пока, Таһир, ни пуха. К черту. Бер Таһир китте, икенчесе авызын ачып басып калды. Басып калганы бер Зөһрәгә, бер үзенең адашына карый. Дөресрәге, аның изенә, шәүләсенә, өрәгенә карый. Таһир? Таһир теге озын шандыр егет киткән якка караган килеш сораша башламасынмы? Кем ул? Нинди Таһир? Миннән башка да Таһирлар буламыни бу дөньяда дигән кебек сорады ул. Ләкин шушы сорау белән бергә аның ачык, сада, хәтта самими күңеленә шомлы уйлар йөгереп керә башлаган иде инде. Бу уйлар белән бергә аңына да Зөһрәнең йомшак, әмма үтә дә борчулы тавышы килеп иреште. Монысы минем Таһир. Ул бу ел юрфакны тамамлый. Ни өчен Таһир? Син үзең әйттең бит. Һәр Зөһрәнең Таһиры булырга тиеш дидең. Менә, эзләп таптым. Бөтен университетка бердән-бер Таһир ул. Булганы шул, ошамаса, ачуланма. Нәрсә сөйлисең син, Зөһрә? Мин дөресен сөйлим, Таһир. Үзем эзләп таптым. Сине көттем дә, эзләп киттем. Ник килмәдең, Таһир? Ник? Зөһрәнең күзләре яшь белән мөлдерәмә тулы иде. Ул менә-менә елап җибәрер дә, бөтен дөньяны ахзарга тутырыр кебек. Зөһрә, мин бер ни дә аңламыйм. Менә килдем бит. Бер елдан соңмы? Мин бит сине икенче көнне үк көттем. Өченче көнне дә, 4нче, 5нче, 10нчы көннәрдә дә көтә идем әле. Ярты ел көттем, 10 ай көттем, көн сайын, сәгать сайын көттем. Ошадың син миңа ул вакытта, Таһир. Әкияттән чыккан бер серле зат кебек килеп чыктың да, гипнозлап үзеңә гашыйк итеп китеп бардың. Их, Таһир. Зөһрә, менә бит мин, менә. Ник елыйсың? Кичер мине, зинһар, кичер.
Әнкәй хакына кишер. Киләчәгебез, бәхетебез хакына кишер, Зөһрә. Кишерер идем дә, без бүген экзаменнар алдыннан ЗАГСка гариза биреп чыктык. Аңлыйсыңмы шуны, юкмы? Без өйләнешәбез, Таһир. Сез? Син? Шушы Таһир беләнме? Әйе, шушы Таһир белән. Үзем тәкъдим ясадым. Зөһрә, бу минем төшемме? Шимет әле? Өн бу, Таһир, өн. Ник тагын кузгаттың йөрәгемне? Ник борчыдың күңелемне? Ник килдең? Белмим. Мәхәббәтем алып килде. Мин бит сине бик сагындым. Зөһрә дәшмәде. Ул бөтен жан рухы белән басылып, тын гына йылый иде. Таһир аның иелгән башын күкрәгенә алырга, назлап, иркәләп сыйпарга, сөяргә теләде. Юатмакчы булды, ләкин урыныннан кузгала алмады. Каккан казык кебек басып торуында булды. Туйгыз кайсы көнне? Bir айдан. Зөһрә, мөмкинме мин сиңа хат язам? Туйгызга кадәр язам. Һәр көнне язам. Минем сиңа әйтер сүзләрем күп җыелды. Мин аларны үзем белән алып китә алмыйм. Алар мине синнән җибәрмәячәкләр. Яз, Таһир, яз. Хат кына язарга ярый. Таһир 30 көнгә 30 хат язды. 30-нчы хатны почта тартмасына төшергәч, өенә кайтып әйберләрен җыештырды да, әнкәсеннән бәхиллек алып, күзе кая караса, шул якка чыгып китте. Өченче бүлек. Таһир Зөһрәсен әнә шулай югалтты. Югалтмыйча табып булмый. Аның гомер күгендә кояш сүнгәндәй булды. Күңелендә туктаусыз шыңлап торган моңлы да, дәртле дә көй ишетелмәс булды. Яшәүнең мәгънәсен, тормышының гамын югалта язды. Әмма тиз генә бирешергә дә теләмәде. Җилгә йөзеңне куй, диде аңа күршедәге Шакир карт. Аркаңны куйсаң, йөзең белән йыгылуың бар. Таһир да җилгә йөзен куеп, язмышына каршы китте. Ләкин каршыга искән җил давыллар көчлерәк булып чыкты. Ул иңелек башын иде, билен бөкте, аннары тизенә төште, соңыннан бөтенләй биреште. Тормышның иң иләмсез һәм мәнсез төбенә сузылып ятты. Ташландык йортның ташландык бүлмәсендә киргә каткан сәләмәләргә төрнеп яткан Таһир үткәндәге тормышы хакында уйланды. Үткәндәгеләрне исенә төшерергә яратмый ул, әмма бүген хәтерен күңеленә якынрак җибәрде. Шундый тойгы, шундый хис бүген нәрсәдер булыр кебек. Йөрәге сизенә, рухы тынычсызлана, нидер булыр кебек. Шуңа да Зөһрә исенә төште. Әнкәсе күз алдына килде. Шушы ике образдан башка берни дә юк аның теткәләнеп, җәрәхәтләнеп беткән үксез күңелендә. Нидер булыр кебек. Ни булыр? Нәрсә булырсың? Йортның бүлмәләренә таралган сукбайлар турып чыга башладылар. Көннәр көзгә авышып килә. Төннәр суынды. Ишеп калтыранып йөргән люмингә карап гайрәтең шигәр билләһи. Үзе Уралдан, үзе аз гына суыкка да чыдамый. Зәңгәрләнеп күгәреп чыга. Ушак исе, шулпа исе таралды. Димәк, салы торган. Ашау ягын кайгыртырга керешкән. Таһир да торды. Уң як янбашы һаман сызлый. Иртән торганда бигрәк кыен. Җәрәхәтләндереп, язып җибәрмәсәң, көне буе гәриб гыраба кебек йөриячәк ул. Гаилә һәр көндәгечә салы янына мич торган зур бүлмәгә җыелды. Шүлмәк кенә юк. Ул сходка киткән. Бүген анда бомжлар патшасы барон сүтәр өчен йортлар бүлә. Некрасов, Мөштәри, Островский урамнарында йортлар бушаган. Шүлмәк гаиләнең бөтен кассасын алып шунда китте. Булган акча җитәрме, юкмы? Әле милициягә дә, ЖУга да, урам шпаналарына да түлисе бар. Җәйлеп китеп сөйләшмичә генә каткан ипи телемнәрен җебетә-җебетә шулпа чимерделәр. Барысының да уенда шүлмәк. Кайчан кайтыр? Нинди хәбәр алып кайтыр? Сүтәргә йорт юнәтә алсалар, бер айга эш бар дигән сүз. Эш бар икән, акча бар. Тагын бер икатна урамда хәер истәмичә, шүплектә казылмыйча тамак туйдырырга, яшәргә була. Булган төпчекләрен барлап, тәмәке кабызырга да өлгермәделәр, шүлмәк кайтып керде. Кайтып керде дә, табактагы ашны бер олы тәлинкәгә аударып, кашыксыз нисез генә шөмерә дә башлады. Эше барып чыккан ахры. Кәефе ярыйсы күренә. Алайса, нигә дәшмисең ул? Ник суза?
Менә ул ашыны бетерде, тәлинкәсенең шитләрен ялап куйды, җиңе белән авыз шитләрен сөртте. Аннары гына бәхет кышы тоткан кеше кебек, йөзендәге бөтен җыерчыклары белән елмаеп җибәрде. Шундук ике як кесәсеннән 2 шешә аракы тартып чыгарды. Булды, егетләр, мөштәри безнеке, базар минеке булды. Менә савыт-сабага да калды әле. Чынмы, Шүлмәк? Неужели? Круто! Һәр вакыттагыча артыгын сөйләшми торган Бөке тыныч кына әйтеп куйды. Кеше эшне түгел, эш кешене таба. Барысы да дәррәү шул якка борылдылар. Күлмәк җиңенә ямау салып утырган Бөке бу сүзләре белән нәрсә әйтергә теләде соң? Нәрсә әйтергә теләсә дә барыбер түгелмени? Иң мөһиме, аларның эшләре бар. Бүген аларга бәхет елмайды. Ә бәхет, мәгълүм булганча, өмет булып килә. Шешәләрне дә бушатып алгач, йортка тәмам жан кирде. Сал үзенең яшьлектәге мәхәббәт маҗараларын сөйли башлады. Люмин белән кирпеч кәрт сугарга кирештеләр. Бөке кичә җыйган шешәләрен юарга тотынды. Таһир балта, кораллар тутырылган иске шкафка барып ябышты. Ашаганнан соң алар шулай ял итәләр. Ашыгасы юк. Калдык-пыстык ризык белән корсакларын тутырып куялар да, аракы кабып, тәмәке суырып, инке-минке бер халәттә яшәп алалар. Һәр вакыттагыча бүген дә аларны Бөкенең акыллы, әмма бик үк аңлашып бетми торган сүзе сискәндереп, айнытып җибәрде. Дөньяның гына түгел, һәр кешенең дә кыйбласы була. Кузгалыйк. Кем бисмилласын укып, кем урам теле белән теләкләрен теләп, дәррәү юлга кузгалдылар. Таһирның күп мәртәбәләр уйлаганы бар. Шушы сәләмә, иләмсез, бәхетсез кешеләр дә үз иманнарын югалтмыйча яшәргә тырышалар бит. Паспортлары юк, әмма күңелләре сау. Үзенчә ярата да аларны Таһир. Кешелекле, ярдәмчел булганнар өчен үз итә. Кеше булу өчен кеше булу гына җитми, әлбәттә. Ләкин кеше булу өчен иң элек кеше булу кирәк. Бөтен башка сыйфатлары булып та кешелеген, иманын саткан җаннар күпме йөри бу гөнаһлы җир өстендә. Әнә алар, әзмәүрдәй 6 ир, 6 татар, таушалган, тузанга, корымга буялып, майланып каткан йөзләренә җитди кыяфәт чыгарып, ниндидер бер мөһим җаваплылык тоеп, эшкә баралар. Алар эшне сагынганнар, җаваплылык тойгысын, өмет хисен сагынганнар. Тормышларының кайсыдыр бер борылышында вакыт арбасыннан төшеп калган бу әдәми затлар, Хода бәндәләре, кайсыдыр бер мизгелдә йомшаклык күрсәткәннәр, сынатканнар, рухларын какшатканнар, тормышның иң караңгы пычмагына тәгәрәгәннәр. Ләкин кешелек сыйфатларын югалтмаганнар. Андыйлар да бар бомжлар арасында. Ләкин алар ялгыз бүреләр, яисә төлкеләр, куяннар, күселәр. Әмма алар ялгызлар, шиткә тибелгәннәр, каргалганнар. Ул бичлар хәленә төшәргә Ходай язмасын. Таһирның да, менә бу кешеләрнең дә шүплектән ашаганы юк әле. Ачлык бугазларыннан алса, урлап ашадылар. Әмма бер вакытта да түбәнлеккә төшмәделәр. Мөштәри урамына барганда Таһир шулар хакында уйлады. Әнә ул йорт, 2 катлы бина. Тәрәзәләре дә урынында, ишекләре генә кайырып ташланган. Аның Зөһрәсе дә шушы тирәләрдә яшәде. Кайда, кайсы йортта яшәгәндер, Таһир төгәл генә хәтерләми инде. Әмма конверт тышына Мөштәри урамы дип акка кара белән язып куя иде. 30 хат язды ул Зөһрәсенә. Төгәл бер ай буе көн сайын бер хат язды. Аз да түгел, күп тә түгел, 30 хат. Кайда, нинди шүплектә, кайсы караңгы шыланда яисә шырмада ята икән ул хатлар? Әллә учакта көле булып ыштылармы? Юк, утка атмасаларны Зөһрә. Ул да ярата иде бит Таһирны. Эх, менә шушы йортларның кайсынадыр почтальон көн сайын хат китергән. Зөһрә көн сайын аларны йөгереп чыгып алган, укыган. Кайда икән ул хатлар, Кайда икән? Шул вакыт янәшәдә барган Бөке Таһирның уйларын укыган кебек, авыз эченнән генә мыгырданып әйтеп куйды. Бөтен нәрсәдә хакыйкатьтән килә һәм хакыйкатькә китә. Таһирның йөрәге жу итеп алды. Жаны бәрелә сугыла әллә кая аска, күңеленең иң тирән шыңгылларына төшеп китте. Күңел йөзлегендә бер генә уй торып калды. Ә бит дөрес әйтә. Бер нәрсәдә юктан бар булмый, бер нәрсәдә юкка чыкмый.
Бу өмет һәр вакыт бар дигән сүз. Хакыйкать өметнең яшәү рәвеше түгелмени? 6 татардан торган гаилә язмышына төшкән йорт аларны бик моңсу каршы алды. Ә менә тәрәзәләре көлеп торалар. Үксез, бәхетсез кеше күңелендә калган өмет нурлары кебек. Ишек төбендә туктап, бераз тын алдылар, тәмәке кабыздылар. Шүлмәк алдан кирип китте. Кирпеч йортның кирпеч стеналарын җентекләп карый башлады. Салы куйныннан таушалып беткән блокнот чыгарып, нидер язарга киреште. Ул шулай һәр сүтелгән йорт хакында мәгълүмат туплап бара. Нәрсәгә кирәктер бу, беркем дә белми. Үзе дә белми ахры. Бер вакыт Таһир сораша башлаган иде, кулбашын гына сикертеп куйды. Люмин дә тик тормый, әнә өзгәләнеп беткән электр чыбыкларын күзли. Кыйма тишекләренә ямау итеп салынган алюмин калайларны өйрәнә. Ярты сәгать дигәндә ишектә кабат шүлмәк күренде. Авызы кылагында. Нидер тапкан бу билләһи. Бу кадәр дә түбәсе күккә тимәс иде. Ник елмаясың? Алтын таптыңмы әллә? Я, күрсәт. Менә нәрсә таптым мин, егетләр. Шүлмәк түш кисәсеннән көмеш беләзек тартып чыгарды. Ашуланмагыз, көмеш кенә булды. 1000 сум акча сыгып чыгарырга була моннан. Менә бу китек урынын күрмәсәләр. Кая әле кая? Таһир нидер сизенеп шүлмәк янына килде. Аның кайдадыр күргәне бар бугай мондый беләзекне. Тик кайда, кайшан? Эй, булмасла. Биткәнмени беләзек тагып йөрүче кызлар? Биткәнмени мондый беләзекләр? Шүлмәк чыгуга өйгә каударланып, хәтта бәреп диярлек барып керделәр. Керделәр дә жан фәрманга эшкә тотындылар. Кирпеч подвалга төшеп китте, Салы ишек тәрәзәләрне сүтә башлады. Бөке калдык-пустык йорт җиһазларын, табак савытны, төрле җирдә шәшелеп яткан шешә банкаларны барларга киреште. Люмин тимер тумыр җыярга тотынды. Шүлмәк кенә бер читтә теге табылдык беләзекне әйләндергәләп утыра. Менә ул аны түш кисәсенә ипләп кенә салып куйды да бүлмәләр буенча йөреп китте. Читтән карап торган кеше аны тиле бер бәндә дип уйлар иде мөгаен. Уйларсың да шул, әнә бит, бер-ике адым атлый да туктап тыңлап тора. Бер-ике атлый да туктап тыңлый. Нәрсә тыңлый ул? Алтын көмеш шыңы ишетеләме аның колагына, әллә акча исен сизенәме ул? Ниндидер мистика бу, шын түгелдер дип уйлап куйды Таһир. Таһир үзе дә бу вакытта бүтән өешенә шәшелеп яткан кагаз әйберләрне өйрәнә иде. Өйрәнә дию дөресрәк булыр. Чөнки ул кулына алган һәр кагаз кисәген җентекләп карый, тикшерә һәм үзенә тиешле өемгә куеп бара. Шулай итеп, газеталар өеме, журналлар, китаплар өеме, мәктәп тормышы белән бәйле язмалар, ниндидер өй документлары, иске страховкалары, рецептлар һәм телефон кенәгәләре. Соңгылары үзе бер өем. Укытучылар яшәгән булырга тиеш монда. Шул кадәр күп кагаз укытучы өендә генә була. Әнә, мәктәп белән бәйле язмаларда бихисап, табигать, хайваннар, үсемлекләр хакында белешмәләр, рәсемнәр, схема таблицалар. Биология укыткандыр бу йортның хуҗасы. Хатын-кыз затыннан булуы да бик мөмкин. Әнә ничек матур тигез итеп яза ул. Әйбәт хылыклы, итәгатьле, игелекле булырга тиеш бу укытучы ханым. Язучы почеркы буенча кешенең хылкын, әхлагын, хәтта язмышын ачыкларга була ди бит. Бу кеше бик ипле, җайлы һәм бәхетле кешедер. Димәк, укучылары да бәхетле булгандыр аның. Зөһрә дә укытучы булырга укый иде. Ул да биология укытырга тиеш иде. Туры килүен әйт инде. Юк, туры килеп бетми. Аның Зөһрәсе кияүгә чыкты, гаилә курды. Хәзер балалары да үсеп беткәндер. Ә монда бала чаганың изе дә, әсәре дә юк. Хит бер бала рәсеме чыксын. Балалы йортта бала искеләре белән бергә бала рәсемнәре, альбомнар, төсле журналлар, тышы купкан, сызылып, йыртылып, шәйнәлеп беткән китаплар чыга. Ә монда бер ни дә юк. Дәреслекләр, дневниклар, гербарийлар юк та юк инде. Барысы да ап-ачык. Бу йортта нәкъ менә шушы фатирда япа-ялгыз биология укытучысы яшәгән. Ник бер хат табылсын? Таһир хәтта аптырый башлады. Хит бер хат кисәге яисә конверт калдыгы чыгарга тиеш бит инде. Әллә булар беркем белән дә хат алышмаганнармы? Аралашмаганнармы? Кешеләрдән, дөньядан ваз кичеп яшәгәннәрме? Дуслары, туганнары, сөйгәннәре юкмы аларның? Балалары юк та юк инде. Ләкин бит һәр кешенең ата-анасы, туган-тумачасы була. Кемнәр яшәгән монда? Нинди гаилә яшәгән?
Таһир үзе кәгазьләр актара, үзе эченнән генә кемнедер битәрли, хәтта аңа үпкәләмәкче була. Шулай үзенең кеше булуын, дөресрәге, һаман да әле кеше булып калуын расларга тырыша. Хәтта үзенең кызганыч һәм бәхетсез тормышын онытып, башкаларны яшәргә өйрәтмәкче була. Бәй, хат язмыйча яшәү мөмкинме соң? Хат бит ул җаннарның бер-берсе белән сөйләшүе, аралашуы, җырдагыча минем сиңа язган хатларымны җаннар йөри канат иттереп. Теге вакытта Казаннан Түбән Камага кайтып төшкәч, Таһир да җан сызлавын җиңеләйтүнең бердән-бер чарасын тапты. Зөһрәгә хатлар яза башлады. Беренче хатын газаплы кичерешләр белән күңелендәге хисләрнең ташып түгелеп китүен шак-шак тыеп торып, әмма кешелеген, ир-егетлеген югалтмаска тырышып язды. Ул гүя Казанга үзенең җанын ышырып җибәрде. Зөһрәм, кадерлем, бу хатым белән мин синең күңелеңне яуларга да, нәрсәгәдер ышандырырга да, үгетләргә дә, бәхетеңне чикләргә дә теләмим. Соң икәнен беләм, тагын шуны беләм. Мин шушы ай эчендә күп нәрсәгә төшенергә, бөтен үткәнемне, киләчәгемне, язмышымны моңлы сагышлы йөрәгем аша үткәрергә тиеш. Бу хатлар күбрәк минем үзем өчен кирәк. Ә син сабыр гына тыңла, ләкин көлмә дә, кызганма да. Кайчанда булса берәр вакыт бәхетле минутларыңның берсендә кинәт мине исеңә төшерерсең дә, моңсу гына елмаеп куярсың. Мин шуңа да риза. Мин сине табарга да өлгермичә югалттым. Тапмыйча гына югалткан да кадерле, газиз була икән. Мин кемне югалтканымны хәзер генә аңладым. Аңламадым да, аңларга тырышам гына. Бу югалту белән йөрәгемә гомерлек авырту алдым. Борчу алдым. Ансын төгәл беләм. Гомер ярату өчен бирелгән вакыт. Ә бит мин гомеремне яши генә башлаган идем. Яратуның ни икәнен дә ныклап белми калдым. Гашыйк булып, шул серле илаһи хис шаукымында яшәгән гомер кисәгеннән башка бер нәрсәмдә юк хәзер минем. Шулай башланып китә Таһирның беренче хаты. Аһлы-зарлы иде бу хат. Хәзер килеп уяла анда язганнар өчен. Һәм аңлый, ул вакытта ниндидер өмет булган әле. Шушы хатымны укыр да, күңелемдә сызылып яткан хисләремне йөрәгенә алып, миңа булган мәхәббәтен яңартыр, кабат үзенә чакырыр дип уйлаган. Икенче, өченче, дүртенче хатларда да өмет, ышаныч булган әле. Аннары инде бу өмет, ышаныч сүнә сүрелә башлаган. Ниндидер бер билгесез, моңа кадәр кешелеккә таныш булмаган хис булып кына калган. Зөһрә, кадерлем, дип язды ул бер хатында. Мин сине бары тик бер мәртәбә күреп калдым. Синең белән бер мәртәбә биеп калдым. Ләкин гомер буе синең белән яшәп аерылышкан кебек аерылыштым. Үз язмышыңа, үз бәхетеңә тигән кеше белән аерылышканда шулай буладыр ул. Яшәү мәгънәсе булса, син минем өчен шул яшәү мәгънәсе. Сөйгән ярның минем өчен яратылганы, хәләл җанның язмышыма язганы идең. Тагын бер хат исендә, анда инде күңеле утырган, хисләре тынычланган. Зөһрә, кадерлем, син миннән көн сайын, хат сайын ераклаша барасың. Син ераклашкан сайын, язмышым да ерагая, тыныклана. Мин инде аны күрмим, тоймыйм. Шулай да яшәргә кирәк. Бәхетле булам дип түгел, бәхетсез булмыйм дип яшәргә кирәк.